Шунда кайда киттең? Ялкытты был бүре. Төне буе олый да олый. Ә мин йоклай алмайым. Ә нигә ул айга карап улый беләһеңме? Сөнки ул айдан төшкән. Шугалыр. Кайдан гына беләһең һин уны? Һин бит хатта астрономия журналының һуңгы ханында тотып карман. Бына тагы нимәгә ул миңа? Мин былай да барыһын да беләм. Онда нимә тиелгән? Бына, мәсәлән, Хорутунов дигән профессорның мәкаләһе. Ни өчен бүрләр айга карап булый? Ул булай дип яза. Имеш, бүрләр миллион ел элек Ергә айдан килгәннәр ди. Шуннан улардан башка янлектер барлыкка килгән диелә. Шугала хәзер бүрләр айды хагынып айга карап булый икән. Улар кире айга кайтып китергә теләй, тик нишләптер килеп алусы юк ди. Шугала улар төн йөтү менән үзләренең тугандарын сакырып улыйлар ди. Нимә олар хәзер төне буе олый сактармы инде? Мин кайдан белим? Белмәй. Олай булгас, уны кире айга ибәргә кирәк. Кире ибәргәмеш. Ә нисек? Уны хәзер уйлап сыгарабыз. Пилот кабинаһы бына ошолайрак буласак. Айга кәстрүлдә сосакмы? Вәт баш үзеңдә. А двигатель кайда? Мин бар нәмәгә иҗади карайым. Доскаем, әйдә. Тик ракета көсе. Ракета көсе теңендә. Эш менән булһаң, арурак булыр ине. Эй, һин әйткәнсең мин алют. Шулай итеп, без бүрене кирайга осыра аласакбыз. Әйткәндәй. Кайда һуң ул? Айда тибит. Тугандары, дус-иштәрең дә шунда. Хәзерлек тамам. Ихтибар. 5, 4, 3, 2, 1. Киттек, осток! Секунд. Aşağıda slosaş, afarin. Ayga! Buraya ayın. Toxta! Kayda gittim. Onda tugel. Onda tugel senin mi? Bana kayda kelip düştün ha? Biz bit ayga asabız. Ay teginde. Men kayda askalımda görmeyim. Görmeymiş. Eytirinim. Püy. Toxta. Kayda gittin? Ey. Bulmaz hevzin menen. О, ак толып, айга асмадыңмы ни? Осырың бында һеҙҙең менән. Ярай, үпкәләмә. Бына ҡара, яңыһанда нимә тиелгән? Профессор Тойштабанов яҙған. Профессор Хорутуновтың мәҡәләндә килтерелгән факттар дөрөҫ түгел. Сөнки бүреләр айдан түгел, ә айыуҙарҙан килеп сыҡҡан. Һәм улар үҙ сиратында етегән йондоҙлоғонан килгәндәр тиелә. Шулай булғас, бүрене бер ҡайҙа ла осормаҫҡа. Шулаймы? Эйе. Сипылдак. Етегән йондоҙлоғона күпме осорға?